И козаным, сиңа килдим кабат, канатланып, ышып, ашкынып, зур мәжлескә дәштең аналарны, күңелләрдә хисләр ташкына. Татар әниләре форумына җыелыштык төрле төбәктән, горурлык та, шатлык сөенеч тә, ярату да иң саф йөрәктән. Шын татарча тәмен белеп кенә сөйләшәбез, шундый күңелле, милләт гаме, үткән, бүгенгесе, киләчәге били күңелне. Телебез дә, динебез дә кыйммәт, иманыбыз шуңа корылган, бишек җыры әни сүзе аша тапшырыла борын-борыннан. Ханбикәбез, сөембикә, гүя янәшәдә безнең арада, үткәннәрнең киләчәккә юлы, милләт өмете дә анада. Әти сүзе, әни мөхәббәте, гаиләнең ныклы үзәге, миллилекнең үзе булып балкый, Динарыбыз бахның гүзәле. Олпа чыгыш хәзрәт мөнбәреннән, табиб сүзе гаҗәп үтемле. Татар коуч илүзәбез тагын үзе чибәр, теле саф, тәмле. Сәхнә күркә сөембикәлеләр һәр берсе затлы, зыялы, үзебезчә якын аралашу татлы балачактан хыялым. Өебезгә кайта сөембикә, олы бүләк гаилә журналы. И козаным, асыл ул кызларың әниләрне бигрәк зурлады. Татар әниләре форумының беренчесе, күңел очына, шол козаным, кабат ышандырдың милләтемнең яшәү көченә. Җыелдык бүген матур бәйрәмгә, суклангыч бәйрәм бүген галәмдә. Әниләр бергә җыелган җирдә, кояш нур чәчә һәр бер күңелдә. Сөембикәбез, сөембикәбез, уңган бикәбез, батыр бикәбез, әниләр юлын, әнкәйләр кебек, әбиләр төсле лайык үтәбез. Җыелдык бергә, рәхәт күңелгә, очрашу тансык, бетми сүзе дә. Җыр биюләргә оста әниләр, тырыш уңганнар, ару белмиләр. Әдәби сәфәр уңды юлыбыз, көннән-көн дәртле безнең җырыбыз. Дәвамлы булсын изге марафон, берләшик әйдә барлык әниләр. Казан шәһәрен яуладык, катнашып марафонда. Бу юлы тематикасы Газиз әнкәй хакында. Дөньяның яме, тәме дә әнкәйләр кучагында. Оҗмах бит аяк астында, күрмибез кайчагында. Аш суга оста куллары, бейли, шигә, ятегә, шигырь яза, көйен көйли, әкият сөйли ул безгә. Тәрбиянең өлгесе ул, көзгесе ул күңелнең, газизләрдән газиз кешем, кояшы ул күгемнең. Бу марафон милләт горурлыгы, дәвам итсә иде гомергә, казанышлар гына яулап күтәрелсен иде гел үргә. Әниләрне берләштереп, изге гамәл башкарасыз. Никадәр уй, хатирәне сезләр итеп яздырасыз. Иң нечкә күңел кылларын тибрәндереп без уйландык, ләззәтләнеп яздык, сыздык, үткәннәрне без барладык. Әниләрнең бөеклеген тагын мең кат аңладык без. Рәхмәт оештыручылар, күп мәсәләт ачасыз сез. Матур да без, уңган да без, әкиятче дә икәнбез. Акыллылар һәм сабырлар, мәрхәмәтле әниләр без. Рәхәтләнеп хис тойгылар, уйлар белән уртаклаштык. Ансат түгел йомгакларны сүтү, ләкин без тырыштык. Фотосурәтләрне сойлап, матур итеп урнаштырдык. Узын-узын уй фикерне һәр язмага без сыйдырдык. Нәтиҗәсе марафонның нинди зур көч без әниләр. Ышандырып әйтеп була, барыбыз да җиңүчеләр.